Иртәнге сағат 10 Қазанның Мәскәү районы суды. Рәшәткә артында ФССның Татарстан буенча идарәсенең элеккеге җитәкчесе. Суд залында нигездә журналистлар һәм гаепләнүченең гаилә әгъзалары. Частью 6 статьи 290. Исегезгә төшерәбез. Павел Лохановны узган елның сентябрендә кулга алганнар иде. Ришвәт алган вакытта. Җинаятның башы 2020 елга барып тоташа. Ул вакытта Лоханов җитәкләгән социаль иминiyet фонды РСС Мед дип аталган оешма белән инвалидларны техник терлекләндерү чаралары белән тәэмин итү турында килешү төзегән. Әмма тикшергәннән соң бу җайланмаларның тиешле таләпләргә туры килмәве ачыклана. Фонд РСС Медны судка биргән 14 миллион сумны кире кайтаруны таләп итеп. Әлеге фирма хуҗасы Максим Ледянкин бу акчаның күләмен киметүне сорап Павел Лохановка килә. Ә ул моның өчен 4 миллион сум сорап ризалашкан ди тикшерүчеләр. 10 сентября 2021 года арбитражным судом Республики Татарстан с организацией взыскан штраф. 2021 елның 10 сентябрендә Татарстан арбитраж суды фирмадан 100 мең сум күләмендә штраф түләттергән. Ә 21 сентябрьдә иртәнге 9 тулып киткәч, фондның төбәк бүлеге җитәкчесе декабристлар урамындагы бер йорт янында автомобильдә фирма җитәкчесеннән күрсәткән ярдәм өчен 2 миллион 400 мең сум күләмендә акча ала. Акчаны тапшырганда фондның идарәчесен тоткарлыйлар. Во время передачи денежных средств 43-летний чиновник был задержан с поличным. РСС Мед оешмасы хуҗасы Максим Ледянкин Павел Лохановны ришвәтчелектә гаепләп полициягә мөрәҗәгать иткән булып чыга. Лоханов Россия җинаять кодексының 290 маддәсе буенча зур күләмдә ришвәт алуда гаепләнә. Дәүләт гаепләүчесе аны 12 елга ирегеннән мәхрүм итүне һәм 4 миллион сумлык ришвәтне 40 тапкыр арттырып штраф түләттерүне сораган. Адвокатлар ришвәтчелек турындагы маддәне мошенниклыкка алыштыруны сораган иде. Все члены семьи нуждаются в определенной заботе. Хатын эшләми 5 баласы бар. Өй аресты я билгеле бер шикләүләр генә булсын. Павел Лохановка 44 яшь. 2015-19 елларда ул Кама-Тамак районы башлыгы булып эшләде. Социаль иминiyet фондын соңгы 3 елда җитәкләде. Төрле дәрәҗәдәге төбәк һәм федераль бүләкләре бар. Әмма законсыз акча алуы дәүләт хезмәтләренең дәрәҗәсенә тап төшерә диелә гаепләүдә. Кичә узган суд утырышында соңгы сүзендә Лоханов гаебен өлешчә таныды. Я признаю свою ответственность, что позволил всему этому случиться. Әйе, мин ул акчаларны алдым, әмма бу гамәлне дәүләт хезмәткәре буларак түгел, ә физик зат буларак кылдым. Бары тик үземне генә гаеплим. Хөрмәтле суд, бу хата минем бар тормышыма тап төшерде. Эшсез калдым, әти-әнием, гаиләм, балаларым 9 ай буе кайгы эчендә яши. Мин тикшерүчеләрдән качмадым, хезмәткәрләргә бер кайчанда басым ясамадым. Хатам өчен җавап тотарга әзер, тик мине иректән мәхрүм итмәвегезне сорыйм. Жазаны йомшартучы һәм катлауландыручы сәбәпләрне исәпкә алып, суд карар чыгара. Суд приговорил признать Лоханова Павла Николаевича виновным в совершении преступления, предусмотренного частью 6 статьи 290 Уголовного кодекса Российской Федерации, и назначить ему наказание в виде лишения свободы сроком 9 лет. Гаепләнүчегә суд 9 ел колония строгого режима бирде һәм 7 ел аңа административ эштә эшләргә ярамаячак. Судья хөкем карарын укыган вакытта Павел Лоханов гаиләсеннән күзен алмый. Жазаны ишеткәч тә беренче эш итеп аларны тынычландыра. Когда мы получим в письменной форме изучим. Карарның язмачасын кулга алганнан соң аңа карата шикаят бирергәме, юкмы икәнен хәл итәчәкбез. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк. Карар чыгарганда суд жазаны йомшартучы сәбәпләрне дә исәпкә алды. Павел Лохановның 5 кечкенә баласы бар һәм әти-әнисе физик мөмкинлеге чикле кешеләр. Шуңа судья дәүләт гаепләүчесе сораган өстәмә жазаны, ягъни 160 миллион сумлык штрафны билгеләмәскә булды. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.